кадерле кунактар. Бүгінгі кесті біздің менен бірге ұлғырған, біздің яратқан тамашашыларымызды ихлас көңілден сәлемлеймін. Бүгін бізде Мәжит Ғафури исеміндегі Башқұрт Дәулет Академия драма театрында кәйфтер байрамса. Әлбетте, шулай булырга тиешті. Чөнки беренчедән театр улды байрам саусрашулар, күрешүләр урыны. Ә икенчедән бүгін бізде бенефис. Қаршы алып, һәмдән алда Башқұртстанның халық артисты Ирек Булатов. Улы ихтирам менен Башқұртстан Республика Мәдәният министры урынбасары Ринат Рашид улы Гайсинды сакырабыз. Хайырлы кич, хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз, сакырылган кунактар, Ирек Әлмир улы, һеҙҙе Мәдәниәт министрлыгы исеменән министрыбыҙ Шафикова Әминә Ибне ҡыҙы исеменән ҡайнар сәләмләйем. Беҙҙең халыҡта шундай әйтем бар, кеше эше менән маҡтаулы тип әйтәләр. Ирек Әлмир улы, төрлө жанрҙарҙа үҙегеҙҙең сығарған ролдәрегеҙ менән халыҡтың күңелендә урын алдығыҙ һәм йөрәгендә урын таптығыҙ. Һәм инде тағы ошо театрыбыҙҙың сәхнәһендә ҡабатланмаҫ ролдар сығарып, оҙаҡ йылдар эшләргә яҙҙым. Һәм инде Булатов Ирек Әлмир улы Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт өлкәһендә күп йылдар намыҫлы эшләгәне өсөн Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министрлығы почет грамотаһы менән бүләкләнә. Ирек Әлмир улы Күгәрсен районы Үрге Мөрсәләй ауылында тыуған. 1995 елда Өфө сәнгать училищеһын, 2011 елда Көнсығыш икътисади юридик гуманитар академияһының социаль-мәдәни эшмәкәрлек бүлеген тамамлай. 1995 елдан 2009 елга тиклем ул Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры актеры. Инде 2009 елдан Ирек Булатов Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт Дәүләт Академия драма театрында. Ул ижади ғүмерендә актер һиккәнгә яҡын роль сығарған. Артабанғы ижад юлығыҙҙа ла тағы ла 100-дән дә кәм булмаһын уйналасаҡ ролдәрегеҙ. Юбилейны котлау өчен сәхнәгә Күгәрсен районы хакимияты башлыгы урынбасары Артур Наил улы Абдрахмановты саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Ҡәҙерле тамашалар, хөрмәтле дуҫтар, һәм беҙҙең ҡәҙерле, хөрмәтле Ирек Әлмир улы. Башҡортостандың халыҡ артисы Күгәрсен районында бәләкәй генә ауылда, Дүмбәй ауылы, Үрге Мөрсәләй тип әйттеләр, оло ел буйында үткән Ирек ағай тип әйтәм, чөнки минең ике туған абзыйым да була. Күгәрсен районының күренекле шәхестәренең береһе. Мин инде иң тәүҙә Күгәрсен районы хакимияты башлығы Марат Сәлим улы Искужин һәм Күгәрсен районы халҡы исеменән ҙур сәләмдәрҙе еткерәм һәм һеҙҙе бөгөнгө күркәм юбилейығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Уңышта беҙҙе тамашаларҙы ҡыуандырып торорға булған.
Республика театр эшмәкәрләре союзы идарәһе әгъзаһы, Рәсәйдә ат каданган Башкортостандың халык артисты Алмаз Хәдис улы Амировты сакырабыз. Рәхмәт итегез. Кадерле тамашачылар, кадерле Ирек дус, естебети ошо вазифа менен бир тапсырган әлбетте. Бер гримеркага отурабыз бит инде. Күлдө бит инде келгенде, ошолай деп кийингенде, ошону тутуп алганда, деп ойлоганда, экинчирээк вакыт болса, Ирек Ильяшев менен котлайбыздан брат деп гана айтыр едим, ярамай. Официальный рәвештә әйтергә Башкортстан Республикасы театр эшмәкәрләре союзы исеменнән котларга сактап Ирек дус. Исәнлек халык уныһы артистка рольдар кирәк. Рольдар бу иң беренче салабон бит. Иң беренче юбилей Ильяшның неме инде ул артистка? И артистның иң бана уйнай торган сагыш опера бик күп рольдар. Алдагы юбилейлар алда бир хәл булган. Ахтамага әйтмешләй, сәскә тотып согу как-то не то булыр иде. Но был почет грамотаның анда матур гына конверты бар. Ирекәннәр өчен югалта күрмәсен хәл. Мына ошо буйда за многолетнюю трудовую деятельность, большой вклад в развитие театрального искусства, верность нашему театральному братству, деген тап ана ошо эстаданың бүләгенә булган. Отыр гомергә, рәхмәт. Башкортлары Корылтайының башкарма комитеты рәисе урынбасары, мәгариф, фән һәм башкорт теле һәм әдәбиятын үстерү буенча комиссия кураторы, Өфе күп профильле профессиональ колледж директоры, Башкортстан Республикасы халык мәгарифының атқарган хезмәткәре, педагогия фәннәре кандидаты Салават Юлаев һәм халыктар дуслыгы ордены кавалеры Сантимир улы Биктимировты сакырабыз. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli millətdaşlar, hürmetli İrek Elmiroğlu, ısınmağına bugün Başkurt yerinde, Başkurtstanda İmdor bayramlarını yönetiyorlar. Çünkü ağırlı artist, Başkurtstanda halk artisti İrek Elmiroğlu Bulatov'un bugün 50 yaşı ısınmağına edip gittiler. 50 yaşı oldu, yaş milyon İrek edip ısınmağına şartlap dururlar. Сәсрәп торган артистлар әйтеп китләр бит 30 ел иҗади гомерендә хикәнгә якын роль уйнаган артабанда тагын шул 50 ел эчендә тагын да хикән роль образ тудырган әле көсүгез гайрәтегез артып тора туган образларыгыз өчен эшләйбез көне-төне шуның иҗат кичәһенең onun 24 saat her vakitte işe barığa değiş. Çünkü icat o umuru her vakitte yıl gün eğlenende sutka 24 saat içinde o eğlenirdi. Şunun için bütün dünya başlıkları kurultayı en birinci birden prezidium yeteksizi Rəsəy Dumağı deputatı Elvira Rimatkada Aydıqoğlu isiminden şulay başkarma komiteti yeteksizi Yoldaş Muhammedoğlu Yusufov isiminden hem ödemler isiminden hem de şu olu yubileydir manifestasyonudan kutlayıp hem bütün dünya başlıkları kurultayı kararların turmuşka aşırıldı. Başkurt halkının medeniyetin, sənqətin, tarixin ötürüge, milli yollarını propagandalığa, tilge hüyü terbiyeliğe bu erişilen için maktav grammatlarına de bülekleyin. Sonuçtan selametlik hem dur birlikler dileyin. İrek Ogay Elmir Галиулы һәм Әнисә Абдулла кызы Булатовтар гаиләһендә тәүге бала булып дөньяга килгән. Оның туган авылы Олы Рейк буенда. Бөек Ядовсылы Зәйнәп Билишеваның авылы якын гына.
Табигать косагында ултырган матур авылын, асык йөрле, ихлас күңелле авылдаштарын нык ярата ул Ирек агай. Тап шулай, сөнки уның баласак, үтмер елдары яшьлек хатирәләре тап шул ер белән бәйле. Бүген дә ул тыуган авылыма мөмкин тиклем ешрак кайтырга тырыша. Сөнки тыуган йортта уның әсәһе Әнисе апай көтә. Мостай Кәримдек сәнгатьте яраткан кешеләр ерлек кояшлы ягында яшәй дигән буйлары Ирек Әлмир улының ата-әсәһенә кагыла. Улар ер моңга гашык булып, береһе гармун баянда уйнап, икенчесе йырлап, уйдышмакар түңәрәкләрдә катнашып, авылдашлары алдында спектакльләр куеп йөргән кешеләр була. Ирек агайның артист булып китүенең төп сәбәбе шулдыр мөгаен. Әйткәндәй, Әнисе апай бүген безнең менән. Хөрмәтле Әнисе апай, бүген безнең дәвам. Уларга каршы матур күләмдә кабул итеп алды. Рәхмәт сезгә, Ирек Булатов исемле актер дөньяга килгән. Юбилярды тәбрикләргә Ирек Әлмир улының Өфөлә яшәүче якташлары да килгәннәр. Өфөләгә улы якташлар оешмаһы вәкилләрен сәхнәгә сакырабыз. Тимербулат Солтан улы Ходайгылов һәм Нурия Салават кызы Кинябаева. Рәхим итегез сәхнәгә. Хайырлы кис, тамашасылар, хайырлы кис, Ирек Әлмир улы. Улы Өйек Күгәрсен районының якташтар оешмаһы исеменән без кушылабыз бүтән туплауларга. Һезгә киләсәктә яңа уңышлар, яңа рольләр, яңа образлар тудырырга теләп калабыз, көтеп калабыз. Исәнлек, һаулык теләп калабыз. Һәргә бәләкәй генә бердән бүләк, шуннан да зур бүләк булмас. Күгәрсен районы бөтен бында Күгәрсен районының бөек кешеләре бында эшләп булырга тиеш. Илнур Салихов бөтен рәис исеменә. Тормыштың иң ямлы сага 50 яш ул әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, нав әле. Гомереңнең был мизгеле туктап бер йырлап алу, үткәннәргә шүкер итеп киләсәккә юл алу. Барлык авылдашларыбыз, якташларыбыз һәркем белә. Юлның йылы теләкләрен yetkirdi, матур-матур бүләкләр ябдылар. Без уларга хезмәткә кушылабыз һәм һәр уйнаган тамашаларда ихласлап йөрисәк дип Ирек Булатов 28 ел сәхнәгә. Уның йортыһы Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театрында үткән. Тап ошо театрдан иҗат дөньяһына юл аскан актер. Ирек агай,
Бүгін һеҙҙең байрамығыҙҙы уртаҡлашырға ижадташ дуҫтарығыҙ килгән. Сәхнәгә Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актерҙары, Башҡортостандың халыҡ артистары Гөлшат Ғайсинаны һәм Альбина Кашанованы. Шулай Өфө Урта дәүләт театры актеры Башҡортостандың халыҡ артисты Рушад Мөдәрисовты саҡырабыҙ. Актер буларак, профессиональ актер буларак, тәүге адымдарымны яһаган, башлаган үҙеңдең театр коллективы исеменнән, Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры коллективы исеменнән һине ысын күңелдән, ысын йөрәктән ҡайнар ҡотлайбыҙ, Ирек. Аяҡҡа баҫтым, тәүге адымдарымны яһаным. Шунда һине тамашасы таныны, белде һәм яраттылар. Әлегә тиклем һағыналар, яраталар. Беҙ дә һине ныҡ һағынабыҙ. Миңә алдағы ижад йылында зур уңыштар Алла бирһә. Исәнлек, һаулыҡ, ғаилә бәхете, ғаилә иминлеге, илдәр тыныслығы. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры етәкселегенән һәм коллективынан һәм шәхсән үҙебеҙҙең исемдән һине Ирек юбилейың менән ҡотларға рөхсәт ит. Беҙ һине яратабыҙ. Һин уны һиҙеп тораһыңдыр. Һиңә Хоҙай Тәғәлә талант биргән. Һин талантлы актер, ысын дуҫ, иҫ китмәле матур һәм юморға әүәҫ кеше. Ул һинең туғандарыңдан, ата-әсәйеңдән бирелгән инде. Һәм һине ныҡ һағынабыҙ, бына Альбина үтеп китте. Һин минең ҡәҙерле партнерым. Беҙ һинең менән шул тиклем күп уйнаныҡ. Әммә иң ҡәҙерлеләре ул Ғилмиязала Бикбау һәм Диләфрүздә Исмәғил. Диләфрүзде уйнағанда әле лә һине ныҡ һағынабыҙ. Ҡәҙерле Ирегебеҙ, һиңә ныҡлы сәләмәтлек, бәхетле оҙон ғүмер, уңыштар, бик матур ролдәр, спектаклдәр теләйбеҙ. Яратабыҙ һине. Дорогой наш Ирик, всегда оставайся таким добрым, отзывчивым, улыбчивым, талантливым и бесконечно многогранным. Пусть у тебя всегда будет много поклонников, которые будут влюблены в твой талант. Будь всегда востребован. Ирик, я тебя умоляю, жизнь только начинается. С праздником тебя, дорогой! Сәмсіз, хәйірлі кешеләр, барызға да. Ирек достым, менә 30 ел ғұмыр өтіп кеткен. Біз енді 30 ел танышбыз. Сәнғат институт юлларында, общежитиеларда бірге тұрдық. Нәрсә генә булмады бұл 30 ел ішінде. Ирек достайым, бүгін сен бик бәхетле кешесің. Чөнки синең әнең монда, синең белән шушы матур юбилейны үткәрә. Әйдәгез әле әнисе өчен бер алкышлап İsәнлек, саулык, бәхет, шатлык, озын ғұмырлар шушы сәхнәдә нык иттереп басып тур да басып тур. Үз аякларың белән шушы ғұмырыңны шушы сәнгатькә биргәнсең икән, яшә халкың өчен, телең өчен, милләтең өчен. Рәхмәт сиңа булганың өчен. Без сине яратабыз. Ә инде Уфа Нур дәүләт театрынан шушындай бәләкәй генә бүләк җибәрделәр. Моның эчендә bir kvartirli akşam, o maşinaga жетмей. Aslında özünü söylersin. Һәм театр директоры Илшат Ишбулатовны Файзуллинды саҡырабыҙ. Һәм дә
Белекис, хөрмәтле безнең юбилярыбыз, Ирек Әлмирулы. Якынрак, индарак. Тамашачылар күрәгәндә безнең артистларыбыз Динтай Матур, Сибәр, мөһим улар талантлылар. Әйдәгез булса Әйтеп үтелгәнсә, Ирек Әлмирулы ошо сәхнә юлына 1995 елда аяк баса һәм инде бына 30 елга якын үзенең хайлаган юлына тогры калып килә. Башкортстанның халык артисты дәрәҗәһен яулады. Артабанда дәрәҗәләр килеп торган ордендар һәм Россия Федерациясының Алмаз Харисович күк аткаланган артист булырга язган Алла буйрга. Театрда уйнаган рольләрен һанап тормайым. Безнең шундай бер матур гына видеоролик бар. Әгәр карамаган булсагыз, һәм карагыз. Унда һез Ирек Әлмирович яңа яктан асыргыз, ул бер дисә төрлегә әйләнә ала икән бер үк вакытта. Хөрмәтле Ирек Әлмирович, бүгенге көндә ошо туган коллективның исеменнән ихлас күңелдән юбилей белән котлайм. Иҗади кабарак күнбәһен, яңа рольләр, тамашасында куандырып, һәрвакыт шулай тулы залдар биреп, үзем куанып, туганнарым, якындарым белән иң мөһиме яраткан коллективым белән бергә иҗат итәргә, яшәргә булган. Котлайбыз юбилей белән. Бүләкте инде һин беләһең. Бер генә һүз әйтәм. Ирек агай яшьтәр, милли яшьтәр театрының төп рольләрен уйнаган ведущий актер булып йөргән сакта. Мин аны урладым. Башкортстанның халык артисты Ирек Булатов. Тамашачылар, тугандарым, якташтарым, авылдаштарыма айрым сәлам. Һәм әлбәттә минем коллегаларым. Бүген минем белән, безнең белән булганыгыз өчен, вакыт табып килгәнегез өчен зур рәхмәт. Һәм теләкләрегез әлбәттә минем өчен бик кадерле. Артист эше бигрәк тә актер, ул яңгыр иҗат итә алмый. Безнең эш ул коллектив эше. Шуңа күрә минем беренче рәхмәтем әлбәттә ошо Бөек Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт икенче рәхмәтем әлбәттә кадерле тамашачыларым һәргә. Чөнки ниндәй генә көчле әсәрләр сәхнәләштереп, әгәр дә залларыбызда һәм булмаган безнең эшебезнең мәгънәһе бөтенләй юкка сыга. Шуңа күрә театрга шулай тугры булып калыгыз, килегез театрга, яратыгыз театрны. Белемдә яңа спектакльләр белән каршы алырбыз, көтөрбез. Әйтәм шул. Кадерле тамашачылар, ошо менен кисәдәге официаль эше тамам.